Sport parkында бүгін айрыуча жанлылык, халык спорт белән шөгыльләнергә килгән дисәң юк икән. Район һәм шәһәр башкарма комитетлары белгечләре моңарчы буш торган мәйданнарга агач утырта. Мы с удовольствием присоединились. Без республика акциясына теләп кушылдык. Биредә еш кына гаилә балалар белән булабыз. Бу территорияны яшелләндерәсебез килә. Балалар килеп шатлансыннар, монда рәхәтләнеп уйнасыннар дип тырышабыз. Данную территорию. Нурлат урманчылыгының китергән үсентеләр паркта тиз үсеп китәр дип көтелә. Юкә моның өчен махсус сайланган. Нәзбирәк түгел, айрым игътибар да сорамый. Езден артык куак утыртык бу юкә куагы инде бер көн белән генә бетми. Алдагы көннәрдә дә безнең планнар бар. Бу парк территориясендә дә куаклар утыртабыз, грани территориясендә дә, кинотеатр территориясендә инде куаклар утыртыла әле. Грани мәдәни күңелачу үзәге территориясендә мәдәният бүлеге белгечләре мәш килә. Бурыч эш йөзләп төп яшел чыршыларны утырту. Киләчәктә алар үзәкнең койма буйларын бизәячәк. Иван Осипов бу эшне бар җаваплылык белән башкара. Там особая технология. Монда айрым технология. Чыкыр казылгач төбенә ком салып калдырырга кирәк. Аннан су сибәргә. Тамырларына килгәндә чыршының төп тамырлары исән булырга тиеш. Шулай эшләмәгәндә алар үсеп китә алмаячак. Утырту өчен ям яшел чыршыларны сайларга киңәш ителә. Утыртылган агач үсентеләре тамырлансын өчен шунда ук су сибелә. Ә сукмаклар кырыенда спиреялар урын ала. Акциягә җитәкчеләр дә кушыла. Посадили более 300. 300-дән артык чыршы, моннан тыш шул кадәр үк спирея утыртылды. Май бәйрәмнәрендә чәчәкләр утыртырга планлаштырабыз. Үзәк территориясендәге барлык үсентеләр архитекторлар төзегән план буенча ландшафт дизайнына туры китереп утыртыла. Мы высаживали согласно генплану. Агач утырту көнендә Нурлатлар шәһәрдәге яшел зоналарны киңәйтеп кенә калмады. Санитар чистарту 2 айлыгы кысаларында оешма учреждениеләр территориясендә өмәләрдә үткәрде.